Исәнмесез, дуслар. Сіз барыгыз да аңлыйсыздыр, безнең телләребез үлә. Һәм без бер нәрсә дә эшләмәсәбез, без моның белән бетәчәкбез. 50 елдан соң бернинди татар телләре дә, башкорт телләре дә булмый. Башкорттар, дусларым, без был дошман менән бергәләп көрәшергә тиешбез. Телләребезне хаклау безнең кулда. Беренче моның белән эшли башладылар 2008 елда. Бу идея булды националь мәктәпләрне бетерү буенча. Чөнки хәзер цитата булачак. Бу безнең бердәм Рәсәй халкыбызга кымаучаулаячак. Менә сез аны аңлый аласызмы? Кеше татарсызча сөйләшсә, башкортча сөйләшсә, ул аларга начар була. Ул бездә икенче уй табачак. Без аның аркасында әллә нинди әшәке эшләр эшли башлыйбыз. Без этник группалар арасында сугыш башлыйбыз. Менә тел белгәннән. Ә минем уем буенча, сезнең илегезгә безнең тел белүебез генә куркыныч булса, бәлки бу ил кирәк түгелдер. Сез күрәсезме, ничек 2002 елда татарлар 6 миллион булачак иде, ләкин 2021 елда инде 5 миллионнан әзәйгәннәр. Башкортлар белән дә нәкъ шулай дип мин уйлыйм. Башкорт телен 1.6 миллион кеше белгән, ә хәзер аны 1.2 миллион кеше генә белә. 1.3 миллион кеше генә. Һәм ниндидер графиклар буенча без үлем телләренә керәбез. Чөнки безнең белүчеләр телне бик аз яшьләрдә. Һәм татарча сөйләшә торган кеше 10%-ка беткән. 3 елга Татарстанда 19 татар мәктәбе ябылган, ә урысча укыта торган мәктәпләр алар төзелә генә. Менә ничек алай була ала? Миңа әйтеп карагыз. Менә бу ассимиляция булмаса бу нәрсә? Минниханов һәм Хабиров, алар моңкортлар, аларга акча гына кирәк бездән. Алар безнең телебез, безнең халыгыбыз турында уйламыйлар да. Алар татар белән башкортмасын үзләре. Мин уйламыйм, алар татарда башкорт икән. Без бер нәрсә дә эшләмәсәк, 50 елдан соң чынлыкта бу телләр бетәчәк. Безнең телне белүчеләр бетәләр. Безнең мәктәпләрдә аны укытмыйлар. Урыс мәктәпләрен төзиләр, татар мәктәпләрен ябалар. Башкортстанда да нәкъ шулай уктыр. Хәзер менә бу электрон вакытта яшәү, кайчан бар кешеләрдә телефон, интернет, бу тизрәк кенә булачак бу процесс. Һәм бу процесс беркайчан да бетмәячәк. Безгә булачак азатлык кына. Безгә кирәк азатлык. Бар кеше безгә кирәк азатлык. Безгә монда лайклар гына, комментлар гына, миңа язылу гына булышмаячак. Без чыгарга тиешбез. Без бердәм булырга тиешбез. Без барыбыз. Син чувашма, син марыйма, син татарма, син кем булсаң да. Урыс теле ул булмаган тел. Аны безнең шикелле халыкларга элек монда яшәгән, аларны иреткәннәр шул телгә. Алар үзенең тарихын онытып, урыска әйләнгәннәр. Һәм нәрсә? Без аннарысын 50 елдан соң шул урыслар булабызмы? Сезгә шул кирәкме? Аннарысын берәр нинди яңа 3нче бар дөнья сугышында катнашасы киләме? Берәр нинди урыс милләтен, урыс шәһәрен саклау өчен. Сез шуны телисезме? Сез телисезме үзегезнең илегезне, кайчан сез үзегезнең ресурсларыгызны бетереп, Мәскәүне ашатып утырыргамы? Аларның урыслар безне бит халыкка да санамыйлар. Алар бит фашистлар, алар нацистлар. Һәм ничек алар безне әйтәләр? Без урыслар түгел, без икенче сорт алар өчен. Сез аны уйламыйсызмы? Сау булыгыз.